Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 12 декабрь сишәмбе. Туры эфирда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, бер-берегезгә карата җылы мөнәсәбәттә булуыгызны теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка берничә истәлекле вакыйга белән кирип калган. Алдагы минутта шуларны карап китербез. 12 декабрь Россия Федерациясы Конституциясы көне. 1993 елның 12 декабрендә халык тавыш бирүләре белән Россия Федерациясы Конституциясы кабул ителә. Конституцияның тулы тексты 1993 елның 25 декабрендә Россия газетасында басылып чыга. 1817 елның 12 декабрендә Мәскәүдә Манежның тантаналы ачылышы була. Бу искиткеч бина ярты ел эчендә атаклы инженер һәм галим механик генерал-лейтенант Августин Бетанкур проекты буенча төзелгән. Агач киселешле түшәмнәрнең үзенчәлекле кырылмаларына дөньяда озак еллар тиңләр булмый. Вакытлар узу белән Манежда күргәзмәләр, концерт һәм күңел ачу тамашалары оештыра башлыйлар. Җир шарында яшәүчеләрнең сәламәтлегенә игътибарны арттыру максаты белән 12 декабрь сәламәтлек саклау хезмәте көне буларак билгеләп үтелә. Хәзерге вакытта сәламәтлек саклау хезмәте авырларны диагностика һәм профилактикадан башлап дәвалауның иң алдынгы ысулларын куллана. Искусство жить яшәү сәнгате мәйданчыгында татар халкының агач төзелеш сәнгатенә багышланган кичәдә коллекционер җыючы Гөлшат Нагайбакова соңгы 3 ел эчендә туплаган үрнәкләр белән таныштырып, бу төр сәнгатькә булган карашы, фикерләре белән уртаклашты. Белеме буенча табиб ханым, әхлакым бар микән минем бу турда сөйләргә, мин бит төзүче дә, архитектор да түгел дигән сүзләрдән башлады очрашуны. Ләкин биргә килүчеләр өчен энтузиаст Гөлшат Нагайбаковның эзләнүләре үтә дә кызыклы булды. Бош калабызның иске татар бистәсе иң популяр туристик урыннарының берсе. Биредә борынгы заманнар рухын саклаган бизәкле, төсле буяулар белән буялган агач йортлар. Заманча реставрация әлбәттә күп кенә детальләрне юкка чыгарган. Безнең балта осталары бизәкләрен татар авылларында гына күреп була торгандыр. Чын энтузиастлар шуларны эзләү белән мәшгуль. Безгә кызык. Ничектер ул ничек инде менә бүгенге мәсәлән агач төзелеш сәнгате ничек кызык булмасын инде. Безнең менә әби бабайларыбыз, ата бабаларыбыз нинди йортларда торганнар. Алар нәрсәләр кулланганнар иләрдә. Менә безгә кызык. Хәзерге иң матур татар халык агач төзелеше сәнгать үрнәкләре Арча, Биектау, аннары Саба районында урнашканнар. Алар бөтенесе 18-19 гасырларда төзелгән. Һәм хәзер инде күбесенчә алар юкка чыкканнар. Бер 5-6 сакланып калган зур йортлар бар. Татар орнаментларына тирән мәгънә салынган. Аларның һәрберсен укый белергә дә кирәк бит әле. Яман күзләрдән саклау, йортка иминлек, мул тормыш теләп тору кешеләргә хас булган бөтен теләкләр дә бирде. Тәрәзә йөзекләренә игътибар аеруча күп. Пар кышлар, тормыш агачын символлаштырылган бизәкләрне әле бүгендә күреп була. Казан арты ак як диләр инде. Аның өчен геометрик формалар, тәрәзә эшләре ясалган. Аннары кышлар төшкән, мотивлар бик күп. Аннары бик матур иттереп теге балясиналар белән ясалган шырмалар, капкалар, теге кояш төшкән зур-зур капкалар бик матур, татарларга гына хас сыйфатлы капкалар инде. Һәм инде рәшәткәләр, рәшәткәләре төрле бик кызык иттереп киселгән. Анда инде нинди генә шешкә мотивлары да бар, геометрик мотивлар да, аннары еланда төшкән мотивлар бар. Агач сәнгате татарларның бөтен яшәү рәвешен чагылдыручы иҗат үрнәге дип язган сәнгать белгече Фуат Вәлиев. Аның китабын чын хәзинә дип әйтеп була. Кырлайда урнашкан Габдулла Тукай музеен Сынчы Бакаяга урманчы татар агач сәнгатенең бөтен нечкәлекләрен өйрәнеп, бинаны төзү өстендә 20 ел эшләгән. Кояш чыгу, төш вакыты, кояш бату, нәкъ табигать һәм кеше тормышындагы кебек. Гөлшат ханым элеккеге агач йорт үрнәкләре белән хозурланып, тормыш иптәше белән үзләре дә авылда йорт салырга булганнар. Аларның хуҗалыклары матур гаилә нигезе, тирә-юньгә нур бөркеп, елмаеп тора.
жер җилкәсендә тормый, ир җилкәсендә тора. Менә шуңа күрә ирләр булырга тиеш. Йортларны салырга, ул йортны карап, бөтен кирәк әйберне ремонтлап, тырышып, яратып караган кеше генә булса, аны төзергә була. Агач озак сакланмый, шуңа да ничек тә булса бизәк үрнәкләрен туплап, саклап калу турында 100 ел элек татар сәнгатен өйрәнүче Петр Дульский да уйланган. Гөлшат Нагайбәкова да киләчәк буыннарга агачтан уеп ясалган бизәк үрнәкләрен саклап калуда үзенең өлешен кертергә уйлый. Ничектер ул бит инде үз тарихыңа якынрак буласың шикелле инде. Без шулай итеп үзебезне хис итәбез. Безгә нәрсә кызык? Ничектер төптәнрәк өйрәнәсе килә ул әйберләрне, шул бизәкләрнең мәгънәсен беләсе килә. Аннарысын без балаларыбызга ла берсә сөйләрбез, ул әйберләрне күрсәтербез. Минемчә без Татарстанда да, үзебезнең республикабызда да бик матур гына итеп шулай йөрергә мөмкин. Жир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Бәхет өчен кешегә нәрсә кирәк? Бәхетле хатын-кыз кем ул? Бу сорауларга Нур хатын-кызларның социаль тәкъдимнәр ассоциациясе җитәкчесе Айгөл ханым Хәйруллина белә икән. Үзеннән сорап карыйк әле. Бүген ул студиябызның кунагы. Айгөл ханым, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле матур көннәр. Менә матур оешма оештырып җибәргәнсез һәм исемен дә бик матур Нур дип атагансыз. Һәм әле алай гына да түгел, Россиядә сезнең оешмаларга тиңнәр юк дип белдерәсез. Оештыруның максаты нидән гыйбарәт булды? Ничек менә тарихы башланып китте аның? 3 ел элек мин ниндидер бик файдалы проект ясарга теләгем булды. Һәм дуа ясап, мен Аллаһ Тәгалә шундый идея бирде һәм хатын-кызларны бәхетле ясарга. Россиядә хатын-кызлар бәхете күбрәк булсын дип, мен шундый максат куйдым үземә. Никәнсез име? Менә бәхетле хатын-кыз, бүгенге менә заманадан карап, сезнең күзлегездән карап, кем ул бәхетле хатын-кыз? Бәхетле хатын-кыз беренчедән үз турында уйлый, аннарсың ир турында, аннарсың балалары турында һәм профессионал яктан да бай булырга тиеш, рухи яктан да бай булырга тиеш. Барлык яктан да хатын-кыз үзен күрсәтергә тиеш. Һәм менә безнең ассоциациягә төрле хатыннар килә. Кайбер вакытта югалып киткән вакытлар була. Һәм без шундый хатыннарны якын итәбез һәм аларга ярдәм итәбез. Бездә хатын-кыз чәчкә шикелле атап китә. Менә шундый матур төрле яклардан да балкып тора торган хатын. Монда инде әгъза булу мөмкин. Әйе. Әлбәттә. Әгъза булу мөмкин. Әйе. Менә сез әйткән идегез, хатын-кызга танылу кирәк дип. Менә безнең тамашачыларга да шуны аңлатып китегез әле. Ничек аны аңларга? Гаиләдә танылу булырга тиешме? Җәмгыятьтә гомумән алгандамы? Бездә хатын-кыз зур уңышларга ирешәләр. Хатын-кызлар. Һәм танылу бик мөһим бер, чөнки менә мәсәлән декретта утыра торган хатын торт пешерергә уйлагандыр. Беренче ул нинди шундый матур тәмле торт пешерер өчен бөтен үзенең сыйфатларын белдерә һәм шушы тортны ашаган кеше нинди матур сүзләр әйтсә, менә шундый танылу аның өчен иң мөһим бер. Акча турында аннарсын гына уйлыйлар алар. Башта менә шундый матур сүзләр ишетергә теләкләр бар. Рәхмәт сүзләрен дә әйтергә кирәктер инде шулай бит. Без тормышта кызганычка каршы рәхмәт сүзләрен сирәгрәк әйтәбез. Әйе. Барлык ясаган әйберләр өчен дә без рәхмәтле булырга тиеш. Һәм рәхмәтле булгач biz аларның знаем ценность этих вещей. Кыйммәтлеген беләбез. Әйе, кыйммәтлеген беләбез. Әйе. Инде менә эшчәнлегегез турында сөйләп китегез. Берничә юнәлештә эш алып барасыз, төрле проектлар өстендә дә эшлисез. Мин глобаль проектлар ясарга яратам. Һәм менә икътисад юнәлешендә күп кенә проектлар ясадым. Хәзер инде менә Нур ассоциациясын үстерергә теләгем бар. Үзем бизнес наставник шикелле хатын-кызлар белән эшлим.
менә бизнес эшләү ул минем өчен менә шундый бик Мавыктыргыч. яраткан, мавыктыргыч. Ул менә аш пешергәнче миңа бизнес ясасам, миңа шундый рәхәт булып китә. Ага. Арт төрле менә шундый проектларыгыз да бар. Иҗади яктан да ничектер хатын-кызларны үстерергә тырышасыз. Алар турында да беренче сүз әйтсәгез иде. Дөрестән дә бездә бик күп чаралар уза. Төрле яклардан да хатын-кызларны баетабыз. Һәм шул ук кызлар, алар үзләре төрле чаралар үткәрә. Һәм без инде шундый площадканы бирәбез. Безнең үзебезнең коворкинг бар. Безнең площадкабыз. Һәм менә шушы урыннарда безнең төрле хатын-кызлар киләләр. Кайбер тапкыр, кайбер вакытта ир кешеләр дә җибәрәләр хатыннарын. Чөнки Бар әле барып кайтты. алар ресурс алып ирләренә кайталар һәм шундый Гаиләгә кайткач инде башка төрле мөнәсәбәт күрсәтә торганнардыр. Шуңа күрә ирләр бик тә теләп аларны җибәрәләр. Шулай. Хәйрия чараларда үткәрәсез, монда читләтеп узмагансыз. Менә монысы ни өчен мөһим сезгә? Кеше ниндидер зур миссия ясарга тиеш бу дөньяда һәм без кешеләргә булышырга тиеш. Менә шундый балаларга без тырышабыз зур чаралар үткәрергә һәм менә бер ай элек biz zor Декасайдашта зур 200-дән артык мөмкинчелек балаларга зур концерт ясадык. Һәм аларның шундый елмаюлары, шатлыклары менә безнең өчен шундый зур бәхет һәм без шундый зур эш башкарубыз Нур ассоциация белән бергә безнең өчен бик мөһим әйбер ул. Менә шулай да менә бу аралашу сезгә нәрсә бирә? Иң беренче менә сез хатын-кызның шушы рухи ягын үстерергә тырышасыздыр. Дөрес аңлыйммы мин сезне? Хатын-кыз менә хәзер бит инде тренд акча эшләргә хатын-кызга. Хатын-кыз акча турында ничек дип уйларга тиеш? Ул гаиләсен туйдырырга дип уйларга тиеш түгел. Ул ниндидер үзен күрсәтергә омтыла. Һәм акча турында акчасы килә аның. Ир кеше эшләсен акчасын. Һәм эшләгән акчаны хатын-кыз үзенә тотырга тиеш. Һәм менә безнең җәмгыятьтә ничектер бераз дөрес рольләр дөрес бүлмәгән дисезме? Һәм кешеләр сез белән килешәме икән? Юк. Бәлки, әмма дә ләкин безгә шундый хатыннар килә һәм менә шушы системаны үзләренең гаиләләрендә туплагач, ул бик тә менә шундый бәхет тормышка ирешә. Ниндидер башка баскычка күтәрелгән була. Әле менә тиздән тагын бер зур чара өстендә менә эшлисез, ул булачак Чабаксар шәһәрендә. Анда инде шушлай хатын-кызларны Россиядан җыймакчы буласыз. Без Казанда елга 2 тапкыр шундый форумнар ясыйбыз. Һәм инде башка шәһәрләрдән хатын-кызлар сорыйлар, бездә дә шундый форумлар үткәрегез. Алар күрәләр, ничек безнең хатын-кызлар үзгәрәләр, ничек алар зур уңышларга ирешәләр. Һәм аларның да шундый буласы килә, һәм безне чакыралар, менә Уфага чакыралар. Без Чаллыда да үткәрдек, Алабугада да үткәрдек. Безнең өчен бик күркәм шундый мероприятие. Анда ниндидер бер темага багышланган буламы ул? Нинди мәсьәләләр анда сөйләшәсез, нәрсәләр турында? Юк, без бүлмибез. Мин әйткәнемчә, хатын-кыз бөтен яктан да бай булырга тиеш. Һәм рух яктан да, сәламәтлек турында, балалар турында, бизнес турында, гаилә турында барлык сфераларда һәрбер юнәлешкә дә вакыт биреп шулай сөйләшү көтеләме? Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алда сезгә матур уңышлы проектлар насып булсын дигән теләктә калабыз. Тагын килеп сөйләп китерсез әле. Рәхмәт. Менә инде менә бәхет дигән төшенчәгә инде һәрбер кеше үзенчә уйлый бит, шулай бит. Менә ничек кенә булмасын, хыялларыбыз тормышка ашкан мизгелдә без менә шушы мизгелләрне бәхет мизгелләре дип әйтәбез инде. Менә бүгенге сөйләшүдән соң һәрбер тамашачыга шушы бәхет мизгелләре күбрәк булсын дигән теләктә каласы килә. Амин, шулай булсын. Инде без тапшырыбызны матур бер җыр белән тәмамлыйбыз. Мин исә Эльза Әхмәтҗаны сезнең белән сау булашам.
şey yarata Mehabbet uğrunda sırama Şeşekler taşından yurama Mehabbet yarattı bunu Yonadan dünyada Mehabbet uğrunda sırama Şeşekler taşından yurama Mehabbet yarattı bunu Yonadan dünyada Mehabbet yok diye uylama Mehabbet kalalı dilevde Mehabbet kalalı yürekte yaratmayı Kalmıyor berevde Mehabbet uğrunda sırama Şeşekler taşından yurama Mehabbet yok deyip yurama Mehabbet kalalı dilevde Her şişman Üzün şemalara Her kişi Üzün şey yarata Mehabbet uğrunda sırama Şeşekler taşından yurama Yonadan dünyada